Хәерле көн, Татарстан, саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы, матур эш көн телибез. Бүген 1 март, чәршәмбе, һәм бүген озак кыштан соң көтеп алынган язның 1 көне. Чын күңелдән һәр барчагызны котлыйбыз. Яз бит ул ярату, яралу. Ярату барда, җиһанда яңа тормыш ярала. Кадерле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз милли җыр сәнгатебезне үстерүгә зур өлеш керткән. Гыйбрәтле сәнгать юлын узган 2 шәхескә багышлана. Яшәүнең матурлыгы, бөтенлеге мәхәббәттә. Алар сәхнәдә дә, тормышта да гел бергә. Мәхәббәт турында язылган барлык җырларымны хатыным Рәбигага багышладым, ди Татарстанның халык артисты, композитор Фәрит Хатыйпов. Инде аңлагансыздыр, сүзебез Татарстанның халык артистлары Рәбига Сибгатуллина һәм Фәрит Хатыйпов турында. Замандаш сәхифәсенең бүгенге чыгарылышын без аларның матур иҗатын барлауга багышладык. Сәхифәне Фәннур Хәсәнов әзерләде. Алар сәхнәдә дә, тормышта да 50 елга якын бергә иңне иңгә куеп иҗат итәләр, гөрләтеп яшәп яталар. Сүзебез Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык артисты, танылган композитор, музыкант, концертмейстер, аккомпаниатор Фәрит Хатыйпов һәм Татарстан Республикасының халык артисты Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солист-вокалисты Рәбига Сибгатуллина хакында. Фәрит Канафи улы Хатыйпов 1948 елның 1 гыйнварында Татарстанның Теләче районы Кибәхуҗа авылында дөньяга килә. Әнигә рәхмәт. Әни җибәрде иҗат юлына минем. Чөнки мин кичкенә вакыттан бит Италиядә уйнадым. Районга барып, алар йомыш белән баралар бит инде, сабага баралар. Культура бүлегенә киргә, минем малай гармонда уйный. Ишеткән дә, теге баянчылар курсына җибәрүләрен ишеткән дә, газетага язганнардыр инде, газеткә. Киреп әйткән, малайыгызны ишетеп беләбез дигәннәр. Минем уйнаганны ишетеп белгән, чөнки концертлар белән бик күп йөрдек. Галия апа укытучым җырдан да укытты, рус теленнән дә укытты. Ул спектакльләргә дә оештырадыр, концертлар да оештыра, җырларга биргә дә өйрәтте ул мине. Әни шигырь сөйләргә өйрәтте. Күрше авылларда районга кадәр концертлар белән барадыр. Мин әле вакытта кичкенә генә идем. Миңа 15 яшь вакытта. Чөнки мин тиз өлгердем, 6 яшьтән 1 класска кирдем. Шуннан ишетеп белгәннәр мине җибәрделәр. Халык җырында 6 ай баянчылар курсында гел 5кә генә укып чыкканга күрә, музыка училищесына чакырдылар. Экзаменсыз алдылар хәтта. Рәбига Миндияр кызы Сибгатуллина 1948 елның 27 январында Арча районы Иске Иябаш авылында туган. Казанга тәүге тапкыр килгәч, иң элек РТС заводында, аннары теплоконтрольдә эшләгән. Миңа Сарапа Садыкова юл күрсәтте сәнгать юлына. Сарапага хурга йөрдем. Ул синең тавышың бик матур, талантыңны әрәм итәсең. Филармониядә конкурс бара, менә шунда барып күрен әле, диде Сарапа. Филармониягә бардым, конкурстан уздым. Конкурс бик зур янда. Шул конкурсны Рима Ибрагимова, мин, Зиннур Нурмөхәммәтов, Клара Хайретдинова менә шул конкурсны узып, без Мәскәүгә укырга җибәрделәр безне. Шуннан иҗат юлым башланды. Замандаш дигәч, әлбәттә, инде ул минем күз алдыма минем заманым килеп җитә. Ул минем яшьлегем, ул минем иҗатка беренче адымнарым. Һәм менә бу адымнарны мин нәкъ менә үземнең замандашларым белән, Фәрит Хатыйпов белән, Рәбига Сибгатуллина белән. Менә алар монда Рима Ибраһимова, Зөһрә Сәхәбиева, Фердинанд, без бергә адым ясадык. Менә шу иҗат, ул бик матур иҗат чоры иде. Һәм шушы иҗатчыларның менә шушы чәчәк арасында Фәрит белән Рәбига алар аерылып торалар, бергә иҗат итә башладылар.
Бергә гаилә кырып җибәрделәр. Соңрак зур исемне, композитор исемен бик югары дәрәҗәгә күтәреп, чын мәгънәсендә аклады. Чөнки, әгәр дә син композитор булып та сине җырларын халык арасында популярлык казанмаса, син ул исемне ертәргә хакың. Фәрит киресенчә, баянчы буларак ул җырлар язып, чын композиторга әйләнде. Чөнки аның һәрбер җырлан язылган җырын, менә бу очракта инде Рабига Сибгатуллина бәйлисем килә, алар халыкка барып җитәләр. Иң мәртәбәле җырчылар җырлады аның җырларын. Һәм мин әйтәсем килә, аның иҗаты бүгенгә кадәр дәвам итә. Безнең сәнгатебезгә, безнең халкыбызга бүгенге көндә менә минем замандашларым маяк булаларак бик кирәк. Беренче җыр туды минем, сүзгә карап түгел, кии чыкты. Уйнап отырганда, классиканы экзамен алдында бит көнетене уйныйсың бит инде. Классларны алып бетерәләр, соңга калып килсәң. Шуның өчен иртәнге 7дән чыгып китәләр идем, классны алу өчен. Класслар барыбызга җитмидер. Класс җитмәгәч инде башкычларда, баянчылар астагы башкычта, өстәге башкычта утыралар инде, классика уйнап. Ял иткән арада халык көйләрен уйныйдыр, композитор көйләрен уйныйдыр. Шул вакытта уйламаганда үзеннән үзе килеп чыкты. Ул җыр әллә язмышым, әллә ялгышым булып чыкты. Ул Фәүзия Бәйрәмова сүзләрен язып бирде, икенче көнне алып килде, кийини бик ошатты да. Әллә язмышым, әллә ялгышым, юллар чатында калдым ялгызым. Калды сөюм, калды хатларым, калды яшьлектән моң газапларым. Шу Таһирәков җырлап бирде, шуннан соң шуны халык бик яратты ул җырны. Әйтеп торам бит, сахнада 2-шәр мәртәбә шул җырны җырлаталар иде. Радиога бардык язырга дип, пессимистик җырды, моны Худсавит үткәрми ди. Шуннан соң яңа сүзләр яздырдык. Яңа сүзләр Зөлфәткә, яшь шагыйрь Зөлфәткә, менә шул язган текстны алып барып бирдем мин Зөлфәткә. Зөлфә шуңа каршы җавап хаты гына язган булып чыкты бит. Җиттүса кинә җаныңда әгәр я килсә сиңа куркыныч хәбәр мин йөргән яктан, ерак-ерактан һаман яратам дип язган бит. Җавап менә егет ничек эшләгән. Менә шулай дип җыр туды. Чын мәгънәсендә татар хатыны һәм шагыйрь хатыны дип әйтәм. Һич курыкмыйча әйтәм. Һаман яратам дигән җыр аңа ул. Беренче җырлаучы кеше Миңгылабый Галиев булды. Ой, сораулар буенча атна сайын бирделәр моны. Ярты гасырлык бит инде. Ярты гасырлык студентлар вакытта минем яшер достым бар иде, беләр укучы. Нурлыгаянов. Шул бер кешене минем эшләгән җиргә Татарстан университеты исемле культура сараенда килгән менә ди Фәрит ди. Менә ди, шундый матур җыр чыгарган ди. Тыңлаганым, син җырланы дип, мин шуны миңа кирәк. Мин тыңладым да, мен әйтәм, туктап, Фәрит, мен әйтәм, әйбәт бу. Давай безлай итик. Иртәгә мин магнитофонда алып киләм. Мин шушыны җырны җырлаганда, синең тавышыңны, синең авазың белән җырлыйсым килә дидем. Менә Илһам абый да шулай диде миңа. Менә шуңа күрә мин икенче көнне Фәрит килде, уйнады, мен язып алдым. Нәкъ ул теләгәнчә, аны хисен биргәнчә җырларга тырыштым. Чөнки язмыш берне кушта шуннан бирле бергә. Сакла сөюне, топлама берү, ала хисләрне ваклама берү. Узар гомерләр, аккан су кебек, гомер бер генә, сөю мәңгелек. Радиодан беренче ишеттем инде тавышын, гашык булдым тавышына. Бик матур популяр чагы аның Мәскәүдән укып кайткан чагы бит инде. Зур җырчы булдылар, халык артистлары булдылар. Илһам абый белән без Урта Азияга китеп бардык. Иң беренче поездкам шул булды. Мин бер дә батыр түгел. Сәхнәгә чыгарга яладырым, каушыйдырым. Дворец спортта булды беренче чыгыш безнең. Шунда мин иң беренче җырладым. Халык мине беренче мәртәбә шунда күрде.
Бүгінгі хәтерілде Гүлжамал жырын жырладым. Ondan soң Назы Гүлкәйім Тиме жырын жырладым. Тиме, тимелері ұнғынна. Халық бик әйбет қабыл етті, үз етті, яратты. Аллаға шүкір, менә тамашашы көтеріп, тамашашы яратып, менә шулай итеп гомер буе эшләп, пенсияга да киттек. Рабига Сибгатуллинага табигать тавышны мул итеп биргән. Аңардан нурлы, төсмерләргә бай тембрлы көчле тавыш, иркен сулыш, килешле буйсын, мөлаем йөз, ахаңы җиңел һәм иркен, шул ук вакытта гади һәм табигый. Аңарда ясалмалылык, кылану манерасы юк. Рабига Сибгатуллина, Гөлсүм Сулейманова, Зифа Басырова, Әлфия Абзалова кебек халыкчан җырчыларның традицияләрен дәвам итсә дә, ул аларны кабатламый. Аның үз тавышы, үз моңы, үзенә генә хас җырлау алымнары бар. Аның башкару осталыгы гаять халыкчан. Шул ук вакытта ул эстрада алымнарын да уңышлы файдалана. Рабига бик талантлы җырчы, җырлауы да халыкчан, бик матур. Шуннан да ул алар икесе дә чын халык артистлары. Фәрит ул безнең чын халыкчан композитор. Менә мин аның җырларына да 20дән артык җыр җырлаганмын. Чын шундай легендар баянчы дип тә, һәм аналарның виртуоз баянчы дип әйтәм. Чөнки ул виртуоз баянчы гына буларак кына түгел, аккомпаниатор буларак та. Чөнки аның аккомпанементына мин чын күңелдән шундай бөтен җаным тәнем белән җырлыйм янда, һәм бөтен моңлар булмаган моңлар да чыганда, ул уйнаганда. Менә ничек шундай аның шундай таланты бар. Җырчының репертуар байлыгы да күпләр өчен үрнәк булырлык. Татар композиторларының әсәрләре, татар һәм башкорт халык көйләре аның репертуарында лаеклы урын алды. Ә инде иҗат һәм тормыш юлдашы Фәрит Хатиповның көйләре аның репертуарының үзәген тәшкил итә. Аның бик күп җырларын Рабига Сибгатуллина беренче булып башкарды. Соңгы җирештек. 27 яшьтә генә 3 ел йөргәннән соң. Баланы яшь ярым булгач әнигә кайтардык. Үзебез гастрольләшеп киттек. Менә ул әни мәрхүмә ничек түзгәндер инде ул. Кичкенә бала белән аның бит яше дә бар ул вакытта. 3 ай җиридер гастрольдә. 3 айдан соң кайтып керәдер. Кайтканда танып едадыр кайсы вакытта. Авылга кайтып кердем бер вакыт. Әни янында йөри аяк астында улым. Әнә абыйга кайтты дип. Әнә абыйга кайтты дип таныды инде әни Рабига дип җөргәч инде. Бу инде Рабига дип әйтә инде бир. Әни дип әйтми. Әни дип әйтми. Шундый чакларда булды. Менә баланы калдырып җөрүләре бик авыр булды. Эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк, иҗат итәргә кирәк. Менә бала үсеп җиткәч әйтте, бергез ташламагыз шигезне дип. Үкендем, менә артистка булып китүемә үкендем. Менә баланы үзем карап үстерә алмадым. Әтиле, әниле ятим булып үсте. Филармониядә гомер буе филармониядә игә кайтып кермәдек. Шуның өчен әйтәсе килә бер бала белән генә калдык. Карарга кеше булмады. Балалар күп кирәк икән ул. Ә без гастрольдә булдык. Композитор Фәрит Хатипов җырларын профессиональ башкаручылар да, хәвәскәрләр дә яратып башкара. Бик күп җырлары аның иҗатының үзенчәлекләрен билгели торган матур, көн кадагындагы темаларны яктырткан җырлар. Бүгенге көндә композитор Фәрит Хатиповның 650 шигырьгә язылган җырлар тупланмасы 6 китапта урын алган һәм халык хузурына тәкъдим ителгән. Инде 7нчесе әзерләнеп килә. Шуларның икесе бер исем астында һаман яратам дип атала. Ни өчен? Чөнки аның җырларында туган илгә, туган якка, туган җиргә, авылларга, халыкка, хатын-кызга мәхәббәт, ярату хисләре ярылып ята. Җыр бит ул яшәтә кешене. Җырлап яшәргә кирәк. Җырлап яшәү өчен халык яраткан җырлар язарга кирәк. Аны языр өчен бераз генә талант кирәк. Талант кирәк. Ул талант инде әйтәләр бит, шагыйрьләр шагыйрь булып туалар дип. Шуның өчен композитор булып та туу кирәктер дип уйлыйм. Менә мин бәхетле, Илһам абыйлар, Әлфия апалар, Рөстәм абыйлар, Фазил Әхмәтовлар, Көличеревлар белән аралашып яшәдем. Аллаға шөкер, бай иҗат капчыгым. Тулы.
Төрле мәгънәле җырлар, Әйе. концертлар, гастрольләр барсы да шунда 50 ел тулгандыр сезнең иҗатыгыз. Булгандыр. Безнең 14-нче елдан башлап Кадим Назирович Нуруллин филармониясының директоры теләктәшлек белән Илһамият дигән төркем оешты. Шушы өлкән артистларга берникадәр сәхнәгә чыгару, аларны матди яктан хәлләрен яхшырту буенча һәм менә мин оештыручы буларак 70-кә якын концерт оештырдык. Фәрит белән Рабига анда бик актив катнаштылар. Аларны халык та сагынган иде, алар да халкын сагынды. Чөнки аларның икесенә бергә бер гасырга туры килә аларның хезмәт стажы. Бу гаҗип хәл. Армый, талмый, халкыбызга үзебезнең хезмәт күрсәткән фидакар затлар. Зур артистлар белән эшләргә туры килде. Менә аларның моңнары күңелгә тагы да кирде бит инде. Яшьтән дә мин булай да гашык идем музыкага, сәнгатькә. Менә алар мине баетты гына, үзе бер мәктәп бит ул. Андый җырчылар белән эшләр, филармониядә, шундый үзе бер мәктәп. Минем яратып җырлый торган җырым Гөлҗамал булды. Бөтен canımda telini bir jırladım ol jırını ben. Халык jırlaарын jırladım. Ömür boyu Ferit'nin jırlaарын bek көп jırladım. Kompozitorlarımızın eserlerini jırladım bek көп. Nice jırlarımı sanagан bulmadı. Барсы да сезнеке. Барса да менеке. Кызыклы хәлләр бик күп булды инде. Алар барысында искә төшерә башласаң бер китап язарлар. Бер авылда концертны куябыз фирмада. Саучыларга ана концертны була икән ишеткәннәр дә күрше авыллардан да килгәннәр. Баяны сыздырып кына җибәрде. Бөтен сыерлар башларын күтәреп дип сузып җырлый башламасынмы баянга кушылып, халык егылды халык. Мен әйтәм, менә бүген сөтегез күп була инде тегеләргә. Шундый кызык хәлләр бик күп булды. Иҗатымның беренче адымнарын ясаган вакытта ук минем иҗатымда, минем репертуарымда иң беренче җырлар булып Фәрит абыйның җырлары барлыкка килде. Бүгенге көндә дә аның җырлары минем иҗатымда бик зур төп урында торалар. Чөнки аның җырлары аеруча моңлы, мәгънәле, матур, күңелгә якын. Минем репертуарымда, Аллага шөкер дип әйтәм, минем якташым, авылдашым Фәрит абый Хатипов җырлары да пәйда булды. Мәктәптә укыганда ук Фәрит Хатипов турында ишетәдер. Ул безнең авылга кайтып, сабан туйларда гармонын тотып, концертлар куеп китәдер. Очрашуларга кайта иде. Һәм мин моның белән бик тә бәхетле. Беренче җырым әлбәттә ниндидер шундый балачак җыры булды, балаларга багышланган Фәрит абыйдан. Ә инде үсә төшкәч, инде хәзер сәхнәләрдә, зур сәхнәләрдә җырлый башлагачтан мин кабаттан Фәрит абыйга бардым. Чөнки Фәрит абыйның җырлары алар гел аеруча, аларда моң бар, аларда халыкчанлык бар. Хәмдүн апа Тимиргалиев белән чыга башлаган вакытлар гына. Хәмдүн апаның бер сүзе булды инде. Апайым кеше җыры белән кеше булып булмый. Үзеңнең җырың булсын, менә мин сиңа бер яхшы кешелекле композитор бирәм. Шуның җырын җырласаң кеше булырсың дип җибәргән иде. Аллага шөкер, Хәмдүн апага да рәхмәт, остазым дип әйтәсем килә. Һәм әлбәттә икенче остазым, якын кешем, әти кебек кешем инде Фәрит абый Хатипов. Фәрит абыйның эчендәге тышынданы, аның эчендә бер генә дә теге кешегә карата начар фикере беркайчан булмады. Күңелендә дә юк начар эшлим дигән әйбер. Һаман җылмаю, һаман менә шул матурлык, ишуңа күрә җырлары да матур чыга. Күңеле шундый чиста булганга күрә. Иң беренче чиратта сәламәтлек кирәк. Тынычлык кирәк җыртта. Бер-береңне аңлау кирәк. Бер-береңне ишетмәсәң, бер-береңне аңламасаң, ул инде тормыш түгел. Жан азыгы җыр. Мәгънәле җырлар кирәк, тәрбия бирә торган җырлар кирәк. Татар халык моңнары булсын ул җырларда, безнең милли моңнарыбыз булсын, аерылып торсын ул, илһамландырсын кешене, дәрт бирсен яшәүгә, кешегә. Җыр бит сәламәтләндерә бит ул кешене. Менә шундый сәламәтләндерә торган җырлар язарга кирәк, шуларны халыкка җиткерергә кирәк менә.
Рабига Сибкатуллина белән Фәрит Хатипов филармонияда эшләп лайыклы ялга киттеләр. Ләкин бүгенге көндә дә алар иҗат дәрте белән янып яшиләр. Төрле концертларда, әдәби музыкаль кичәләрдә катнашалар. Үз иҗатларын яшь буынга җиткерүдә шактый хезмәт куялар. Элеккечә мөмкин кадәр халыкка игелекле хезмәт итеп, киләчәк буыннар белән иҗат җимешләрен бүлешеп яшиләр. Бүгенге шулар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.